Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Ошыгыз полиция шолда түрлі билгеләнештәге продукцияны законсыз сату нукталарын ошыклау буенча рейд узды. Шолда ябалаклар күбәйде, бу нәрсә белән бәйле. Ошыгыз полиция шолда түрлі билгеләнештәге продукцияны законсыз сату нукталарын ошыклау буенча рейд узды. Аны еш кына фанфуриклар дип атыйлар. Мондый контроль сатып алулар даими үткәрелә. Атнага 2 тапкыр Комсомол районы администрациясе һәм полиция хезмәткәрләре тикшерүләргә чыга. Бүген аларга безнең төшерү төркеме дә кушылды. Вот, продали 2 фанфурика. Фанфуриклар ГЭС бистәсенең 8-2 йортында сатылган бу нокта инде күптән махсус контрольда булган хокук бузуу теркәлгәне бар. Тик беркетмә төзергә һәм төрле билгеләнештәге продукцияны алырга кирәк. Ләкин сатучы ишекне ачарга ашыкмый. Аның ачкычы юк, аны сәүдә ноктасы хуҗасы бикләп куйган ди. Женщина, еще раз предупреждаем вас, если дверь не откроете в добровольном порядке, сейчас приедет экипаж и придется взламывать. Ләкин пенсионерга кисәтүләр тәэсир итми, полиция экипажын чакырырга туры килде. В любом случае они окажутся вот здесь. Я вам предлагаю по-хорошему открыть дверь, они вам составят протокол и они уедут. Поймите вот это, пожалуйста. Просто Опять так. врете? Нет, я не вру. Ярты сәгать сөйләшкәннән соң сатучы ишекне ачты. Беренче карашка монда фанфуриклар сатыла дип әйтеп тә булмый. Чалылы белдергәнчә, ул бартык 5 шешә генә булганны, соңрак ачыкланганча, әлеге продукция күпкә күбрәк була. Это же ведь как лосьон идет. Он же ведь в хозяйственном магазине продается. Это же не люди берут для чего? Я ведь не знаю. Пить они берут или ноги, руки мажут, лекарства делают из него. Я ведь не знаю, для чего они вот берут. Я-то ведь даже не пробую. Вот я лично беру для себя. Потом это весной я делаю настойку из них. Ноги мажу, у меня ноги больные. Я не знаю, для чего люди берут. Я же даже от этого запаха даже дышать невыносимо. Как люди пьют, я не знаю. Ну, подошел, сказал, нужно похмелиться. Продавец продала мне 2 флакончика. Кибеттә яшерен бүлмә бар, нәкъ менә шунда 330 шешә спиртлы продукция саклана. Безнең бу законсыз рәвештә әйләнештә булган спиртлы эчемлекләрне сата торган кибетләр безнең районда бүгенге көндә 6 җирдә. ГЭС бистәсендә бар, ЗЭП бистәсендә бар, Сидоровка бистәсендә бар. Продукция законсыз сатудан алына, сатучыларга 2000 сум күләмендә штраф яный, милекчекләрне, әгәр алар киләчәктә дә фанфурикларны сатсалар, аларның сәүдә нокталарын ябачаклар яки сүтәчәкләр дип кисәтәләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу атнада кыска эш атнасы көтелә. Бу ватанны саклаучылар көне бәйрәм итү белән бәйле 23 февраль Татарстанда Россиядагы кебек үк ял көне дип игълан ителә. Искәртик, быел бәйрәм җомга көнгә туры килә. Шулай итеп озын яллар 23 февральдан 25 февральгә кадәр дәвам итәчәк. Бәйрәм алды эш көне 1 сәгатькә кыскартыла. Алар йортларның тәрәзәләренә бәреләләр, агачлар һәм биналар янында утыралар. Бу кышта Чаллы халкы шәһәр эчендә ябалыкларны бик еш очрата. Түбән Кама милли паркының табигаты музее мөдире сүзләренчә, мондый хәл безнең шәһәрдә генә түгел, Алабуга, Түбән Кама һәм Казанда да күзәтелә. Бу нәрсә белән бәйле? Сорауга җавапны хезмәттәшем эзләде. Каждый день, когда я прихожу на работу, я с окна вижу сову. Хәзер урман кошлары юк. Беренче тапкыр безнең телекомпанияның видеомонтаж инженеры Владлена Шигапова аны гыйнвар ахырында күреп ала. Еш кына ябалак иртәнге якта очып килә. Караңгы төшә башлагач, ул агачны янә ташлап китә. Күрәсең, ауга китә дип фаразлый кыз. Даже удивилась, позвала всех коллег показать, потому что в обычной жизни не встретишь сову. И каждый день, когда я приходила на работу, у меня даже уже выработалась как привычка смотреть в окно, сидит ли там сова. Милли паркның табигат музее мөдире сүзләренчә, быел шәһәр мөхитендә ябалыклар күпләп барлыкка килгән. Чалга озын койрыклы ябалак очып килә. Бу төр Татарстан Республикасында бик киң таралган. Аларның шәһәрдә барлыкка килүен Ринур Бикмансуров берничә сәбәп белән бәйли. Беренчедән, ябалыкларның саны кискен арткан. Совы в основном питаются мышевидными грызунами. И добывать такую еду в лесу при глубоком снежном покрове очень сложно. И совы, по всему видимому, перемещаются в города, где добыть себе пропитание
становится проще для них. Конечно же, они не ограничиваются грызунами. Длиннохвостая неясыть легко добывает птиц в городской среде, тех же ворон, голубей. Әмма шәһәрдә ябалаклар экологик тозакка эләгә. Урман кошлары, бина диварлары, витриналар, тәрәзәләр белән очраша. Нәтиҗәдә төрле җәрәхәтләр алалар. Моннан тыш көндез каргалар көтүе алдында алар яклаусыз, алар аны үз территорияләреннән куарга тырышалар. Эрнур Бикмансуров сүзләренчә, шәһәр халкы ябалаклар турында кирәкеннән артык борчыла. Лилия Гатина, Ләйсән Габдрашитова, Артем Колесов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Казанский цирк представляет с 8 марта цирк из сапога. Захватывающие трюки, первоклассная дрессура, весенний драйв. Программа с итальянским акцентом.